Үстәмәсез сишәмбе 9 гыйнвар яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфульна таныштырам. Бүген безнең программада. Яңа ел ялларының соңгы көне фаҗига белән тәмамланды. Ирем әйтәм, борайлы чыгалы безнең бер нәрсәгә янана верне без үзебез генә белмибез, караңгы. Хәзер чыксам тегендә израк ни чыга, төтен чыга теге йорттан. Ширмешән районында янгын чыгып, 7 яшьлек бала һәлак була. Фаҗига турында тулырак Рания Абдрахманова. Яшелүзәндә петарда шартлап бер иратның бармагы өзелә. 20 кешегә беркетмә төзиләр. Было 4 сообщения о том, что люди получили травму. Сейчас на данный момент вся эта информация проверяется. Татарстанларның кышкы яллары ничек узган, фаҗигаләр һәм төп чаралар хакында. Инзилә Хусаинова. Ел башланырга да өлгермәде, республикада кызамык белән авыручыларның 5 очрагы теркәлгән. Подъем заболеваемости корью у нас отмечается с февраля 2023 года. Нигә кайбер төбәкләрдә шәһәр җитәкчеләре үз халкына Татарстанга бармаска куша? Сорауга җавапны Фәйрүзә Мәҗитова эзләде. Яңа ел ялларының соңгы көнендә җан өшеткеч фаҗига. Ширмешән районында чыккан янгында 7 яшьлек кыз үлә. Алар өйдә әнисе белән икәү генә булган. Әнисе хәзер хастаханәдә. Йорт яңадан хәтта күрүче дә юк. Ул нибары 21 квадрат метрны били. Әмма зур фаҗигага сәбәпче була. Гаиләнең опекада имин булмаган гаиләләр исемлегендә тормауы мәгълүм, әмма әни кеше беренче тапкыр эчке эшләр органнары тарафыннан балаларын карамаган өчен административ җаваплылыкка тартылган. Ни өчен ана белән кыз үй эченнән чыга алмаган? Фаҗига урыныннан Рания Абдрахманова. Машиналар килеп туктаган, хәзер мин әйтәм, ирем әйтәм, борайлы чыгалы безнең бер нәрсәгә янана верне без үзебез генә белмибез, караңгы. Хәзер чыксам тегендә израк ни чыга, төтен чыга теге йорттан. Кичә кара төтен Ширмешән авылы күгенә генә түгел, халкының йөрәгенә дә кара кайгы булып төшә. Заречный урамындагы менә шушы йортта чыккан янгында 7 яшьлек кызның гомере өзелә. Ут чыккан вакытта өйдә алар әнисе белән икәү генә булган. Монда хатын-кызлар елаша башлады, чыга башладылар, кире башладылар, теге балаларны алып чыктылар. Шуннан гына белдем, анда кеше барын. Күршеләре сүзенә караганда 36 яшьлек әни кеше 3 баласы белән район үзәгендә үз фатирында яшәгән. Иреннән айрылган. Кайната-кайнанасы Заречный урамындагы менә бу йортта яшәгән. Күршедә генә үз әнисенең ие. Ул вакыты белән йөреп эшлидиләр. Шуңа хатын-кыз әнисе югында йортны карап торырга килгәләгән. Бу юлы да шулай була. 8 января 2024 года, 18 часов 6 минут. 8 гыйнвар көнне 18 сәгать 6 минутта торак йорттан төтен чыгу турында хәбәр алына. Ширмешән янгын сөндерүчеләре килеп җиткәндә ачык ут булмый. Йортның ичке ягы төтенгә батканы күренә. Ярдәм сорап кычкыручыны да ишетмәгәннәр. Ишек эчтән бикле булган. 18 сәгать 22 минутта йокы бүлмәсендә хатын-кыз гәүдәсе табыла. Табибларга тапшырыла. 3 минуттан янгын сөндерүчеләр кыз бала гәүдәсен таба. Не наблюдалось внутри жилого дома, было сильное задымление. Тәрәзәләренә игътибар итмәсәң, бу йортта янгын булган дип уйламассың да. Тышкы яктан ул төп-төзек, әмма эчендә 21 квадрат метрлы зал бүлмәсен ут камап алган иде ди янгын сөндерүчеләр. Идәге бөтен пластик җиһазлар эреп беткән була. Төтен үзе менә бу бүлмәнең тәрәзәсеннән чыккан. Рассматриваются две версии. Янгын чыгу буенча берничә фараз карала. Бу я тәмәке тартканда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәү, я электр җиһазларыннан саксыз файдаланганнар. Хәзер зыян күргән хатын-кыз район үзәк хастаханәсендә. Аның хәле тотрыклы ди табиблар. Барлык тиешле медицина ярдәме күрсәтелә. Янгын факты буенча Ширмешән районы прокуратурасы тикшерү башлады. Әни кеше һәм аның 7 яшьлек кызы зыян күрә. Аларны хастаханәгә алып китәләр. Юлда бала үлә. Тикшерү барышында булган хәлләрнең барлык нечкәлекләре һәм сәбәпләре ачыкланачак. Караучысыз балик булмаган балаларны күзәтү системасы органнарының эшенә бәя биреләчәк. Фаҗига килеп чыккан гаилә опек органнарында исәптә тормаган һәм күршеләре сүзенә караганда, улы даими рәвештә мәктәпкә бармаган. Уртанчы кыздан мәктәп яшендә булуга карамастан укырга йөрмәгән. Шуңа бәйле рәвештә әле декабрьдә генә гаиләне балик булмаганнар белән эшләү комиссиясенә чакырган булганнар. Тик хатын-кыз анда килми. В декабре было Декабрьдәге утырышта баланың мәктәпкә йөрмәү мәсьәләсе каралырга тиеш иде, әмма ана анда килмәде. Шуңа утырыш оештырылмый калды. Бу быел Ширмешәндәге беренче янгын очрагы. Кечкенә кызны иртәгә җирләячәкләр. Ширмешән районыннан Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.
соңгы 10 көндә республикада 87 тапкыр ут чыккан, аларда 5 кеше һәлак була. Фаҗигаларның күбесе торак йортларда булган. Петарда һәм салютлар белән шаярып җиддиттән җәрәхәтләр алучылар бар. Яшелүзәндә ир-атның бармагы өзелә. Баулы, Яшелүзән, Ютазы районнарында һәм Казанда тиешле урында шартлатмаган өчен 20 кешегә беркетмә төзелгән. Яңа ел бәйрәмнәренең беренче нәтиҗәсен бүген хөкүмәт йортында элан иттеләр. Көннәрнең салкын тору, гадәттән тыш хәлләр статистикасына ничек йогынты ясаган? Туристлар -25 республикага килергә курыкмаганмы? Теманы Инзилә Хөсәйнова дәвам итәр. Татарстанда яңа ел ялларында килеп чыккан янгыннар 5 кешенең гомерен өзде. Фаҗигаләр Казанда, Актаныш, Балык бистәсе һәм Ширмешән районнарында булган 2 кеше үлеменә китергән очрак Актанышта була. Монда яңа ел кичендә шәхси йорт яна. 47 яшьлек ир һәм 40 яшьлек хатын-кыз үлә. Салкында кеше урамга азрак чыкты, тик халык йортларда җылыту җайланмаларын күбрәк куллана башлады. Һәр 4нче янгын шуның белән бәйле. Основные три причины это янгын ешрак электр җиһазларын җылыту җайланмаларын дөрес кулланмаганга күрә килеп чыга. Шулай ук ут белән сак эш итмәү сәбәпле дә фаҗигаләр булды. Иң күп янгыннар торак йортларга туры килә. Бәйрәм ялларында республика буенча 87 очрак теркәлде. Основная доля пожаров, и гибели, соответственно, произошла в жилом секторе. 60%-ка якын очракта ут мунча, сарай, гаражларга каба 15 шәхси, 9 күп катлы йортта, 2 дачада янгын чыган. Шулай да узган ел белән чагыштырганда, соңгы 10 көндә ут күз чыгу очраклары 32%-ка кимәгән. Тагын бер проблема салют һәм петардалар аттырганда саксызлык. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы каникулларда шундый 4 хәбәр ала. Әлегә берсе расланган. В Зеленодольском муниципальном районе Яшелүзән районында бер ир-ат петарды шартлаткан. Тик ул аны дөрес кулланмый. Нәтиҗәдә аның бармагы өзелә. Башка очраклар буенча тикшерү бара. Россия буенча да мондый очраклар булды. Саратов өлкәсендә петарды шартлатканда баланың 4 бармагы өзелә. Шунда ук 15 яшьлек малайның тәне салют очкыныннан төшкән. Санкт-Петербургта петарды ир-атның маңгаена бәрелә. Аның баш мие селкенгән. Мәскәү өлкәсендә кайберәүләр өеннән дә чыгып тормый, салютны балконнан гына ата. Новосибирскида ут балконга очып керә. Ялларның тагын бер нәтиҗәсе быел 170 мең турист каникулын Татарстанда уздырган. Узган ел белән чагыштырганда 10 меңгә күбрәк. Кунакханәләр 100% тулы булган. Халык бу чорда хәтта поездга билет табу кыенлашты ди. Наибольшее число туристов. Туристлар күбесенчә Россия башкаласы, Мәскәү өлкәсе һәм Санкт-Петербургтан килде. Күбесе М12 трассасы ачылуына сөенә. Башкалага килүе уңайлы булды диләр. Кунакларның игътибарын Арчадагы Кыш баба резиденциясе, Балык бистәсендәге болоннар үрчетүче кыргый ферма, Раифа монастыре җәлеп иткән. Казанда суык булганлыктан 3 тамашаны оештыра алмаганнар, тагын өчесен башка көнгә күчерәләр. Мәдәният йортларында 1000 кичә үткәрелә. Районнарда 6 меңнән артык тамаша күрсәтелгән. Кешеләр бик актив. Бик күп чаралар ул балалар өчен түгел, ул гаиләләр өчен оештырылган һәм аерым юнәлеш быел булды яшьләр өчен һәм олы кешеләр өчен безнең бик күп спектакльләр куелган. Порядка 200 тысяч человек только посетил. 1 гыйнвардан башлап Казан гаилә үзәге янында оештырылган тамашаны 200 мең кеше килеп күргән. Шулай ук әтиләре махсус хәрби операциядә катнашучы балалар өчен дә аерым тамашалар әзерләнде. Казан циркында 5000 бала ял итте. Яңа ел бәйрәмнәре тәмамланса да, мәдәни вакыйгалар дәвам итә. 13 гыйнварда Казан гаилә үзәге янында искечә яңа елны каршылаячаклар. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Татарстанда зәмхәрир суыклар тору сәбәпле синоптиклар кисәтүне 15 гыйнварга кадәр озайтты. Бу көннәрдә республикада температура урыны белән 33 градуска кадәр төшәргә мөмкин. Арктикадан килгән көчле антициклон Идел буе Урал, Көньяк федераль округны камап алган. Бу хакта бүген Россия гидрометеорология үзәгенең фәнни җитәкчесе Роман Вильфун хәбәр итте. Илнең 80% өлешендә хәзер нормадан 8-14 градуска салкынрак. Хәтта Краснодар краенда да иртәгә -10 градуска кадәр суытачак. Ел шатнама салкыннан башланса да, ул тарихка иң эссе ел булып кирип калырга мөмкин. Галимнәр фикеренчә, хәтта 2023 рекордларын уздырырга тиеш. Бу планетаның җылынуы һәм Тын океанда су температурасы уйный башлау белән бәйле ди галимнәр.
Һава шулкадәр салкын ки татарстанлылар гадәттә төн яктагына күзәтелә торган күренеш шаһиты булды. Узган төнлә Казан, Яршалы, Лаеш һәм Буада яшәүчеләр һавада төсле баганалар күргән. Әлеге оптик күренеш зәмхәре салкында дымлылык югары булганлыктан барлыкка килә. Кояштан, айдан яки урамдагы ут баганаларыннан төшкән яктылык нурлары һавада хасил булган кристалларда чагыла. Гадәттә уларны кояш чыкканда яки боеганда күзәтергә мөмкин. Яңа ел ялларында Татарстанда туңып һәм ишеп 80 кеше табибларга мөрәҗәгать иткән. 77-сен хастаханәгә алып киләләр. Сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматы буенча зыян күрүчеләрнең күбесе иратлар. Бәйрәм көннәрендә Казанның ашыгыч ярдәм күрсәтү бүлекчәләрендә 18 мең мөрәҗәгать кабул ителә. 2248 кеше сырхауханәгә үзләре килгән, 884 кеше исерткеч эчемлекләр кулланып, хәлләре начарланганнан соң табиблардан ярдәм сораган. Татарстанда быел инде 5 кеше кызамык йоктырган. Ял көннәре булуга карамастан авыру килеп чыгуның үз сәбәпләре бар, диләр Сәламәтлек саклау министрлыгында. Республикада йогышлы авыру узган елның февраленнан бирле арта. 2023-тә 146 очрак теркәлгән иде. Хәзерге эпидемиологик хәл турында Фәйрүзә Мәҗитова сөйләр. Салават күпре микрорайондагы балалар сырхауханәсе. Бүген монда кызамык, паротит, кызылчадан 3 компонентлы вакцина кайтарганнар. Моңарчы ул ярты еллап булмыйча торган. Бүген 3 компонентлы вакцина килде. Әни әтиләр нык бик көттеләр. Минем бүген прием 12-дә башлады. 10 балага кордан прививка ясадык. 3 компонентлы вакцина ул бер укол 3 төрле авырудан саклый дигән сүз. Шуңа әти-әниләр балаларына кадату өчен шунысын сайлый. Кордан без ясаттык, ясатырга дип уйлыйм да, и кирәкле прививка. Гомумән ул безнең серьезная прививка, потому что балалар авыртырга мөмкин. Если ясатсак, инде җиңелрәк үтеп китә. Bütün әти-әни дә прививка ясату яклы түгел. Соңгы елда Татарстанда кызамык авыруының ешрап килеп чыгуын белгечләр шуның белән дә бәйли. Сәламәтлек саклау министрлыгында әйтүләренчә, Татарстанда кызамык белән авыручыларның артуы узган елның февраленнан бирле күзәтелә. Төп сәбәп Таҗикстан, Үзбәкстан, Кыргызстан кебек якын чит илләрдән килүче мигрантларның авыруны таратуы. Алар прививка ясатмаган була. Шулай ук үз халкыбыз арасында да вакцина кадатмаучылар бар. Бу категория авыруны йоктыручылар булып тора. Соңгы очракларның берсе Кукмарада яшәүче кешедә табыла. Ул күрше өлкәнең Вятские Поляны шәһәре сырхауханәсенә мөрәҗәгать итә. Шуннан соң шәһәр башлыгы Валерий Машкин халыкка Татарстанга бармыйча торырга кушып социаль сәхифәсенә язма әле. Ул безнең республикада кызамык белән бәйле эпидемиологик хәл тотрыксыз дип язган була. Әмма икенче көнне аны алып ташлый. Татарстанның Роспотребнадзор идарәсендә тотрыксыз диюләре дөреслеккә туры килми диләр. Узган ел 146 очрак ачыкланган булган. Быел 5. Авыручыларның яртысыннан артыгы 51% мигрантлар булып чыга. Практически еженедельно, то есть мы регистрируем подозрительный случай на коль. Без атна сайын кызамык билгеләре булган авыру очракларын теркибез. Ул 2 атнадан соң гына дәлилләнәм. Европа континентында 2022 елдан бирле кызамык авыруының артуы күзәтелә. Безгә оннан авырган, прививка ясатмаган кешеләр килә. Икенче яктан безнең гражданнар сәбәпче. Бездә бар кешедә прививка ясатмый. Бүген бездә ниндидер сәбәпләр аркасында кызамыктан прививка ясатырга теләмәгән кешеләр бар. Бездә прививка ясатырга мәҗбүр итә торган кануннар юк ди табиблар. Шул ук вакытта мигрантларны эшкә алганда медицина картасы тутыру мәҗбүри булып тора. Шунда уларга вакцинаның үзе һәм әйләнә-тирәдәгеләр өчен мөһимлеген аңлаталар. Хәзер кызамыктан саклый торган вакцина бар. Аның һәр төрен сырхауханәләрдә ясатып була дип ышандыралар. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанның Максимов урамындагы күп катлы йорттагы бер фатирда газ шартлаган. Әлеге хәл төнге 3-тә була. Хуҗалары көчле тавыш һәм көйгән искә уянып киткән. Шелтәрләргә ут капкан иде диләр. Коткаручылар килгәнче ир белән хатын аны сүндерергә өлгерә, үзләренә зыян килмәгән. Алар йоклаган бүлмәнең ишеге ябык була, шуңа күрә истими. Шартлау дулкыны аш бүлмәсендәге тәрәзә һәм ишекне алып ата. Газ оешмасы хезмәткәрләре йорттагы подъездларга зәңгәр ягулык бирүне туктаткан була. Соңрак әлеге хәлнең якынча сәбәпләре ачыклангач, яңадан бирәләр. Фатир хуҗалары сүзләренчә, шартлау плитәнең газ килүне томалаучы җайланмасы аркасында килеп чыккан. Ул заводта урнаштырылган, аны өйгә алып кайткач башкага алмаштырырга кирәк булган диләр. Гаилә бу хакта газ оешмасы хезмәткәрләреннән генә белә. Әлеге фактны прокуратура тикшерәчәк. Прокуратура әлеге өлкә белгечләре белән берлектә газ җиһазларын куллануда куркынычсызлык таләпләренең үтәлешен тикшерәчәк.
Бу эшне оештыру Казанның Әбәтезелеш районы прокурорына йөкләнде. Бүгін Лениногорск районында келіп шыққан yol халакатында бір кішінің ғұмыры үзілген. Онда Ford машинасы қаршы яққа шығып, Lada белән бәрелеше. Біріншіл форазлар бойынша ол тезлігін арттырып барған нәтижеде Lada ут бағанасына келіп кірә. Бұл машинаның 61 яшьлек ертүшесе һәлак була. Янында отырған пассажир белән Ford ертүшесе жарақатлана. Оларны хастаханәгә алып китәләр. Түбән Камада кичә қар чистартучы КамАЗ урам шатын кызыл төскә чыгып, җәяүлеләр юлында 13 яшьлек малайны бәрдергән. Йөк машинасы белән 35 яшьлек ир-ат идарә иткән була. Бала исән, әмма зыян күргән. Аңа табиблар урында ярдәм күрсәтә. Бүгін Рөстәм Миннеханов Казанда төзелеп килүче объектларны карады. Кабан күле буенда Алескар Камал исемендәге театрның яңа бинасы салына. Монда билим лабораториялары, репетициялар залы, җәмәгать бүлмәләре булачак. Хәзер бинаның каркасы кырыла, астагы катның диварын җылталар. Шулай ук республика рәисенә Миллениум күпере янында салынучы кунакхана комплексын күрсәттеләр. Ул 5 башындан торачак, 2 октябрьгә төзеп бетерергә планлаштыралар. Рөстәм Миннеханов Казансу буенда совка басачак балалар паркы мәйданында карады. Бердә сабыйларга уйнау өчен мәйданчыклар, туклану һәм ял итү урыннары булачак. Бүгін Россия үзәк сайлау комиссиясы президентлыкка кандидат итеп Николай Харитоновны теркәде. Аны КПРФ парламент партиясы тәкъдим иткән иде. Шуңа күрә имза җыясы түгел. Аңарчы 2 кандидат ЛДПР партиясы җитәкчесе Леонид Слуцкий белән Новые люди партиясыннан Владислав Даванковлар теркәлде. Гомумән алганда үзәк сайлау комиссиясы президент булырга теләгән 33 кешедән белешмә алды. Владимир Путин үзен тәкъдим итте. Шуңа күрә аңа үзәк сайлау комиссиясында теркәлү өчен 300 мең имза җыярга кирәк. Аларны илнең төрле төбәкләрендә туплыйлар. Бүген Владимир Путинның Мәскәүдәге үзәк сайлау штабына 19 төбәктән имза кагазларын тапшырдылар. Татарстаннан документларның беренче партиясын кичә илттеләр. Имза җыю гыйнвар ахырына кадәр дәвам итә. Мин ышанам Владимир Владимирович Путинга. Ул беренчесе, икенчесе бездә бик күп үзгәрешләр, алдагы көннәрдә үзгәрешләр, икътисадыйда, бөтен сферада киләчәк бар. Һәм безгә бик көчле кеше кирәк. Владимир Владимирович, Без аны күптән беләбез. Илдә җитештерү арта, социаль инфраструктура үсештә, иртәгәге көнгә ышаныч бар. Илдә тотрыклылык булсын өчен аның кандидатурасын хуплыйм. За счет поддержки президента. Хәзер президент ярдәме белән яшьләр өчен мөһим проект һәм программалар тормышка ашырыла. Яшьләр сиясәте барлык өлкәләрне кулачлый. Страна развивается, несмотря на кыенлыкларга, чикләүләргә карамастан, ил үсештә, кибетләрдә бөтен нәрсә бар, халык гомумән алганда канәгать. Растет, то есть видим, что люди как бы нормально, довольны. Основные национальные проекты, которые были 2030 елга кадәр исәпләнгән төп зур проектлар бар. Алар тормышка ашырыла. Бу елларда ил белән идарә иткән президент шушы катлаулы вазгыятьтә илне алга алып бара алачак. Бүген республиканың үзәк сайлау комиссиясе белән яшьләр эшләре министрлыгы килешү төзеделәр. Документ 4 юнәлештәге эшчәнлекне кулачлый. Яшьләрнең хукукый белемен, гражданлык активлыгын арттыру, тәүге мәртәбә тавыш бирүчеләргә сайлау хукукларын аңлату, уртак проектларны тормышка ашыру, шулай ук сайлау комиссиясе әгъзалары һәм күзәтүчеләрне укыту. Быелгы сайлауда 214 мең кеше тәүге мәртәбә ил президенты өчен тавыш бирәчәк. Свыше 900 тысяч молодых избирателей. Бездә 900 меңнән артык яшь сайлаучы бар. Без аларны игътибарсыз калдыра алмыйбыз. Үзләренең хукуклары булуын белергә тиешләр. Яшьләр бу мәсьәләдә үзләре дә активлык күрсәтә. Избирательное право для этих молодых людей. Самое главное, они проявляют очень серьезную активность. Үз хукуклары турында, сайлау чаралары турында, ни өчен алар кирәк, яшьләр аның бу вакыйгаларда нинди рәвештә катнаша алачаклар, менә шушы сорауларга җавапны алар инде безнең планда булган чаралар, вакыйгалар аша үзләренә җавап алачаклар дип өметләнеп калабыз. Бүген халкыбызның фронтовик шагыйре Фатих Кәрим туына 115 ел. Казанда туганнары, язучылар, шигырьләрен яратып укучылар мемориаль токта янына чәчәк салды. Татарстанның милли музеенда әдәби музыкаль кичә узды. Монда шагыйрьнең шәхси әйберләре саклана. Быел Бош калада Фатих Кәрим истәлегенә һәйкәл дә ачарга планлаштыралар.
Семья Фатых Карима въехала сюда в 1939 году, в феврале месяце. Фатых Кәримнең Мисловский урамындагы 8нче йортта яшәгән еллары турында аның оныгы Артем Кәримов сөйли. Шагыйрь истәлегенә монда мемориаль токта урнаштырылган. Нәкъ шушы йорттан 1941 елның декабрендә ул сугышка китә. Халык күңеленә үтеп кергән шигырьләрен дә Фатых Кәрим окопларда ятканда яза. Икенче бөтен дөнья сугышында 1215 язучы катнашкан дип. Аларның берсе дә менә бу дәрәҗәдә, бу күләмдә иҗат белән шөгыльләнә алмаган. Улуг шәхес Фатых Кәримне туган көнендә искә алырга туганнары, язучылар һәм иҗатын сөючеләр җыелды. Һәркем әсәрләре мәңгелек булуын, мирасы татар әдәбиятының алтын фондын тәшкил итүен билгеләп үтә. Мемориаль токтасына чәчәк тә салдылар. Үзе уйный, үзе җырлый, фазыл ул кызга карап. Айдырның буйларында чәчәк микән, гөл микән. Жон әрнүе туган илгә мәхәббәт тулы шигырьләр госпитальдә дә языла. Фатых Кәримнең Солдат Фазыл турындагы Кыңгыраулы яшел гармун поэмасыннан өзек бу. Тарихчылар аны сугыш чоры татар әдәбиятының йөзек кашы дип атый. Сугышка кадәр үк безнең иң зур шагыйрьләребезнең берсе булып әверелгән иде. Юкка гына аны Татарстан китап нәшриятының балалар секторы мөдире итеп куймаганнардыр. Ул балалар өчен язылган әсәрләрне үз кулыннан үткәреп, аларны нәшриятта китап итеп чыгарган. Кырдагы бер кибән төбендә. Аның шигырьләре һәркемгә хас һәм шул ук вакытта мөһим хисләр хакында, мәхәббәт, ватанпәрвәрлек, батырлык һәм гаделлек турында. Аның иҗаты гаҗәеп иҗат. Һәр вакытта актуаль булып кала торган иҗат. Һәр вакытта кешенең күңеленә һәм кешелеклек, һәм патриотизм, һәм җылы хисләр тутырып калдыра торган бөек иҗат. Муса Җәлилнең Моабит дәфтәрләре кебек Фатых Кәримнең дә фронт язмалары республиканың милли музеенда кадерләп саклана. Шулай ук монда шинеле, кирза итекләре, хатлары да бар. Фатых Кәримнең 300-гә якын әйбере саклана. Бу инде аның шәхси әйберләре дә, фотографиялары, документлары һәм башка әйберләре. Алар арасында иң уникальләре булып әйбәт аның сугыш чорына белән бәйле әйберләре тора инде. Шагыйрьне искә алу чаралары туган ягында Башкортстанда да, кабере урнашкан Калининград өлкәсендә дә үткәрелә. Татарстанда да дәвам итәчәк. Безнең алдыбызда зур бурычлар тора, алар арасында Фатых Кәримгә багышланган һәйкәлне кую. Казан шәһәре башкарма комитеты белән берлектә хәзер вакытта аның урыны төгәл итеп билгеләнде. Аның эскизы Фатых Кәримнең кызы белән игълан ителде. Һәйкәлне Казанның яшьләр үзәге каршындагы скверда урнаштырырга ниятлиләр. Олия Сабирова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Бүгін кешке 8-нче ортада безнең каналда хоккей башланачак. Ак Барс командасы Борис белән очраша. Аңа кадәр эфирда новости Татарстаны тапшыруы. Хәзер исә реклама һәм Радис Гарипов һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Исәнмесез, студияда Радис Гарипов. Татарстанда киләсе тәүлектә һава шартлары үзгәрмәячәк диярлек. Республика әле дә төньяктан килгән Арктик һава йогынтысында кала. Хәзер тулырак. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Яшелүздән, Орша һәм Кукмарада алмашынучан болытлы бераз кар явачак. Көндез температура 20-23, төнлә 24-27 градус салкын була. Буа, Опас һәм Тәтештә вакыты белән кояш чыгачак. Шул ук вакытта бераз кар да көтелә. Температура көндез -20 градус һәм -24-26 градус төнлә. Чистай Нурлат Яңа Шишмәдә аязучан болытлы, урыны белән кар, көндез 21-22, төнлә 25-30 градус салкын. Яршаллы, Менделеевск һәм Әгерҗедә аязучан болытлы, көндез 22-25, төнлә 26-29 градус салкын. Әлмәт, Азнакай һәм Урысуда көндез 22-23, төнлә 29-32 градус салкын. Монда да алмашынучан болытлы була, бераз кар ява. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә бик салкын булачак. Зиядә болытлы кар фаразлана. Температура көндез -20, төнлә -25 градус. Болгарда аязучан болытлы, бераз кар явачак. Көндез 19 градус, төнлә 24 градус салкын.
Алабугада аязучан болытлы қар көтелә. Көндіз минус 23 градус, төнлә минус 27 градус салқын. Казанда да салқын булачак. Аязучан болытлы біраз қар көтелә. Көндіз температура 20, төнлә 23 градус салқын. Атмосфера басымы нормада. Ул Төркемеш баганасының 750 мм тәшкил итәчәк. Җил төньяк көнбатыштан уртача тизлектә, дымлылык 75%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар, җылырак киенегез, үзегезне саклагыз. Сау булыгыз.